Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Болгар академиясының халыкны рухи агарту өлкәсендәге сез уйлыйсыз аның ролен, әһәмиятен без әле аңлыйбызмы аның? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мәгълүм булганча Болгар безнең өчен ул бик мөһим урын. 922 елда без шунда безнең бабаларыбыз исламны кабул иттеләр. Булгарга 3 сахаба да килгән. Таварих Булгари дигән китабында. Таварих Булгари ул 5 төрле китап бар. Берне Таҗиддин Ялчыгол язган, аннан соң икенчесе Муслими дигән зур галимебез. Алар 5 төрле. Аларда шундый мәгълүмат килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның заманында 3 сахаба килә. 3 сахаба Абдуррахман бин Зубайр, Зубайр бин Җада, Талха бин Усман радиллаһу анһум. 3 сахаба. Зубайр бин Җада безнең теге вакытның патшаның кызына өйләнә. Аның исеме Туйбика иде. 25 ел шунда калып шунда яшәй, вафат була. Аның кабере дә Булгарда. Теге иске кичкенә манара янында булырга тиеш дип тарихи китапларыбыз шулай әйтелә. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям заманыннан ук ислам тарала башлый. 922 елда исә без аны рәсми рәвештә кабул иттек. Дәүләт дине буларак. Шуңа күрә бу җир һәрбер татарның йөрәгендә зур урын ала. Шуңа күрә һәр ел без майда булса, июньдә булса бер тапкыр шунда очрашырга тырышабыз, бергәләшеп намаз укыйбыз, дуалар кылабыз, хәзрәтләребезне, зур галимнәребезне искә алабыз. Менә без үзебезнең галимнәребезнең хезмәтләрен ни дәрәҗәдә алар кулланыла чит илләрдә безнең галимнәребез? Кызганычка каршы безгә караганда чит илләрдә күбрәк кулланыла. Мәсәлән, без Бахрейнга барып кайттык. Шунда Ибраһим Мурайхи ул зур галим, шариғат судының баш казые. Хәзерге вакытта шунда булып санала. Ул да безнең Галимҗан Боруди турында бик күп мәгълүмат безгә биргән. Аннан соң Абдурауф Джума ул шакиртының Галимҗан Борудиның шакиртының шакирты булып санала. Аның иҗазәте дә бар. Аннан соң Япониядә безнең Абдурашид Ибраһимов дигән зур галим без бик нык өйрәнәлә. Аның турында хәтта Риядтан бер профессор Самарай дигән зур галим, аның турында 2 томлык бер китап язган. Мәккәдә безнең Мухаммад Мурад Казани Аль-Манзилави, аның чыгышы Сарман районы була. Мәккәдә зур ишан булып, зур шейх булып, гарәпләргә дәрес биреп, шунда яшәгән. Мәрҗани хәзрәтебез дә хаҗга баргач, анда бик күп тәэсир калдыра. Хәтта минем 2 томлык бер китабым бар татар галимнәре турында. Мәрҗани хәзрәтебез дә шунда искә алына. Госман халифатында да безнең галимнәребезне беләләр. Аннан соң Муса Җаруллаһ Бигиев дигән зур галимебез, аның кабере Мисырда, Египеттә. Ул шиитларга каршы, теге русча шиитлар була, шиитларга каршы беренче китап яза. Ваши'a фи нақди ақаиди ши'a. Бу китап өчен ул Тегеранга барып, 5 ел анда яшәп, бу китапны яза. Хәзер гарәпләр бөтенесе бу китапны таный. Бу Ваши'a дигән китапка бик күп шәрехләр, аңлатмалар язылган, гарәп илләрендә ул басыла. Әле дә басыла. Шуңа күрә безнең галимнәребез бик зур галимнәр булганнар. Революцияга кадәр, инкыйлабка кадәр 30 мең төрле китап басылып чыкты Казанда. Аннан соң дөньяда беренче тапкыр без Коръәнне бастырдык таш басма буларак 1803 елда. Шуңа күрә иске гарәп китапларында да шулай әйтелә. Коръән нузила фил Хиҗаз гарәп телендә. Коръән Хиҗазда, ягъни Мәккә, Мәдинәдә ингән. Курия фил Миср, Мисырда, Египетта укылган. Ин әйбәт укучылар Египеттан чыга. Кутиба фи Истанбул, Истанбулда язылган. Ин әйбәт язучылар, хаттатлар Истанбулда.
وطبع في القزان. Hem birinci tapkır Kazan'da basıldı. Şuna göre bizge öğrenirge gerek, ondan sonra bütün alemge көрсөтөргө керек. Siz neçe görüyorsunuz buna bizning narsa neticesinde bizning şuşunday galimler üsüp çıgaldı ekan, Merjani Barudi gibi bu zamanda okuw yurtlary güçlü bolganma bizde ilikiden kelgen tradisiya. Bunda sebepler bek köp. Rizeddin Fahreddin'in Eser degan kitabı var. Bir avul turunda sili, bir hazrat 20 yıl Al-Azharda okup koytkan. Kichkinagina avulda bir hazrat 20 yıl okup koytkan. Hazır ballarını iğrete, zor galim, onun kitapları şoktay köp, lakin onun zor kimşiligi var, ol farsça söyleşmeydi. Arapçası bek aybad, lakin zor kimşiligi var, farsça bilmeydi. Көресіңіз, біздің ғалимларыбыз нешік болғандар. Хатта кішкенагina ауылда 20 yıl оқып қайтқан ғалимларыбыз болған. Okuw yurtlary güçlü buldu ekan bizde. Әлбәттә, ғалимларыбыз көчле булды, ишаннарыбыз. Анан соң юкка гына әйтелмәй бит, татар безнең халкыбыз китаплы халык. Безнең кешеләребез бик күп укыганнар, бик күп бастырганнар. Үзбекистанда, Сауд Арабистанда, мәсәлән, Сауд Арабистанда Коръән беренче тапкыр 1984 елда гына басыла. Ә бездә 1803 елда, 200 ел айырмасы бар. Менә безнең Болгар академиясенең популяр булуы шушының белән дә аңлатыла. Менә анда укучылар да килергә әзер дидегез сез. Укытучылар да килергә әзер. Хәзер сөйләшүне алып барабыз, программаларыбыз әзер. Bizim programlar әзер. Хәзер зур галимнәр белән сөйләшүне алып барабыз. Әлбәттә, мондагы галимнәребез дә була. Иншалла чит илдән дә зур галимнәр катнашачак. Укучылар килүдә кытлык юк инде алайса. Килергә теләүчеләр күп. Остазлар булса, академия төзелсә, шәкертләр булыр. Безнең шәкертләрдән, безнең галимнәрдән шушы Барудилар дәрәҗәсендәге галимнәр чыгар дип өметләнәсезме? Әлбәттә, шуның өчен төзибез дә. Тагын безнең зур галимебез булган Мухаммад Мурат Рамзи Әл-Казани. Кайбер китапларда Мухаммад Рамзи дип әйтелә. Бер вакыт ул Сарман районыннан, Иске Әлмәт авылыннан Мәрҗани хәзрәтебезнең мәдрәсәдә укый. Аннан соң Ташкентта, Бухарада, Ташкентта имам булып тора, Бухарада укый. Бухарадан соң Меккага барып, bir шейх янында калып, аннан соң үзе шейх була. Шейх Ишан деген сүз, рухи устаз, арабиләргә дәрес биреп, аның аерым мәдрәсәсе бар, арабиләр мәдрәсәдә укыган. Бик күп китаплар язган, мәсәлән, Мухаммад Мактубат Имам Раббани фарисчадан арабчага күчерде. Аннан соң Рашахат Айнул Хаят деген китапны фарисчадан арабчага күчерүче зат. Талфикул Ахбар фи ахвали Казан ва Булгар ва мулуки татар 2 томлык тарих буенча араб телендә язылган китап. Хәзерге вакытта ул Бейрутта басыла. Аны Бейруттан алып була бу китапны. Аның шактый күп китаплар булган. Зур галим, аның кабары Китайда. Бу ничәнче елларда? 18-нче гасыр. 18-нче гасырда. Менә сез үзегез ничек уйлыйсыз, ничек шундый дәрәҗәгә ирешә алдык? Ул бит чөнки халкыбызда рухи тәрбия булган теге вакыт. Рухи тәрбия. Динебез 3 нигезгә таяна. Әлбәттә, диннең нигезләре бар. Иман нигезләре бар, дип әйтәбез. Ислам нигезләре алар 5. Ләкин динебезнең 3 терәге бар. Бер хадистә килә, ул 2нче хадис. Арбаин Навави китабында килә ул. Kunna julusun inda Nabi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeler сөйли, biz Peygamberimiz белән бергә утырганда, "Из хадара шахсун", бер шахыс килде. Бер кеше килде ди. Аппак киемдә Peygamberimiz янында утырды һәм 3 сорау бирде ди. Беренче сорау: "Ахбирни анил ислам". Эй Мухаммад, миңа ислам турында хәбәр бирше. Хәбәр бир. Ул исә ислам, ул нәрсә дигән сүз ди? Ислам ан ташһад ан ла илаха илляллах, беренче шахадат китерү. Мин гуахлык китерәм, Аллаһтан башка илаһ юк, Мухаммад ул пәйгамбәр дип шахадат китерү. Икенче ва туқимус салах, намаз кылу. Ва тасуму Рамадан, Рамазанда роза тоту. Хаҗ кылу һәм закат түләү. 5 шарт бар. Садакта Мухаммад, син дөрес сөйлисең ди. Без дә гаҗәпләндек, үзе сорый, үзе тасдиклый.
Икенче сорау бирде, ахбирни алил иман. Иман нәрсә дигән сүз? Нәрсә ул? Иман ан ту'мина биллах ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи ва яумил ахир. Иман ул Аллаһка ышану, фәрештәләргә, китапларга, инде алты нигез сөйли. Әйе, син дөрес сөйләдең. Өченче сорау ахбирни анил ихсан. Ихсан нәрсә дигән сүз? Ихсан икенче төрле әйткәндә татарча без ихлас дип әйтәбез. Искренность русча була. Ан та'буда раббака кааннака тарах фа ин лам такун тарах фа иннаху ярак. Аллаһка гыйбадат кылуын аны күргән сыман, күргән кебек. Гәрчә син аны күрмәсәң дә, шулай гыйбадат кылуын. Ул ихласлы гыйбадат. Инде бу эш сораудан эш нигез килеп чыга. Беренче нигез ул ислам шариғат фәне. Намаз ничек өйрәнергә, укырга, закат ничек түләргә. Инде 5 нигезне өйрәтә торган фән, ул булса да шариғат фәне, фикх дип әйтәбез, фикх. Икенче сорау ул гакыйда фәненә ишарәли. Yani шундый бер фән бар, гакыйда, Аллаһка ышану. Ничек ышанабыз, нинди шартлары бар. Өченче сорау исә тасаввуф, суфичилык фәненә ишара булып тора. Yani ихлас, һәр бер кеше, һәр бер мусульман намаз кылса да, Аллаһка ышанса да ихласлы булырга тиеш. Аллаһ ризалыгы өчен аны эшләргә тиеш. Шуңа күрә безнең халкыбызда киң таралган шундый фән тасаввуф фәне бар ие. Ишаннарыбыз күп иде. Совет чорында аларга каршы зур киреш алып барылган, мәсәлән, театрда ишаннар шундый, дигәндәй, начар күрсәттеләр ишаннарыбызны. Хәлбуки ишан ул рухи устаз дигән сүз. Урысларда да бар бит, духовник, духовный наставник дигән төшенчә урысларда да калды. Бу нидер дәрәҗәдә сакланып калганмы менә бу? Кызганыч каршы шейхләребез юк. Иң соңгы шейх ул Гарифулла хәзрәт. Гарифулла 84 елда ул вафат булды. Аның кызы Зәйнәп апа ул исән әле. Аның янына барсагыз да ул күп мәгълүмат бирер сезгә. Баязид хәзрәтебез, татар хәзрәтебез ул Дагестанга качарга мәҗбүр калды. Аның кабре шунда, Махачкалада. Былтыр аның исеменә багышланган бер мәчет ачтырдык Махачкалада. Аның мәчете бар шунда. Баязид Хайруллин дигән мәчете. Шейхләребез бик күп булган, ләкин кызганыч 1918 елда күп шейхләребез, ишаннарыбыз бер төндә үтерелде. Нинди дә булса аларның мираслары өйрәнеләме? Әлбәттә аларның китаплары, безнең Мухаммад Закир Камалов дигән зур галимебез бар иде Чистайда. Аның китапны мин Дагестанда таптым. Аларны муфти миңа кулы язма буларак аны тапшырды. Без аны гарапчага, хәзерге шрифткә, вордка күчердек, татарчага, русчага күчердек. 3 ел элек без аны бастырган идек, тараттык. Мухаммад Закир Камалов ул Дагестанның беренче муфтие бар, Сейфулла Кады Башларов. Сейфулла Кады Баш, аның остазы, аның укытучысы. Ягъни Сейфулла Кады монда килеп, аның янында гыйлем алып, монда өйрәнә, укый Татарстанда, Чистайда, Мухаммадиядә 3 ел сабак дәрес бирә, анысын Дагестанга кайтып, беренче муфти була. Теге исән шейхләр, хакыйкый шейхләр кызганычка каршы калмады. Теге Дагестанда анда бар Ахмад хаҗи, анда берничә шейх, теге исән шейхләр алар тауларда калдылар теге вакыт. Анда бәлки бездә авыррак иде теге вакыт. Менә шушы Иран шәһәрендәге Коръән Болгар дип язылган дини китап турында да әйтсәгез иде ул. Ул Коръән түгел, ул Коръәннең тәфсире. Аны Бурхануддин аль-Булгари дигән галим язган. Әлбәттә бу китапны без берничә минут кына карап чыктык. Укырга мөмкинчелек булмагач, инде күбрәк мәгълүмат бирә алмыйбыз. Иншалла киләчәктә аның копиясын алып, иншалла бу китапны өйрәнергә насыйп булыр дип өметләнәбез. Ләкин анда берничә китабы бар. Бурхануддин Булгариның берничә китабы бар, кул язмалар. Иң кызыгы Ахмад ибн Фадланның кул язмалары шунда саклана. Татар халкыбыз өчен бу китап аеруча мөһим роль уйный. Чөнки бу китапта бу шәхеснең Булгарга килүе турында аңлатыла.
Әлбәттә, бу китап хәзерге вакытта гарап телендә минем кулымда бар ул. Төрекчә дә бар, русча да бар, аның тәрҗемәләре бар. Ләкин оригиналы шунда саклангач, ул безнең өчен бик мөһим. Шушылай менә бу ханнар күңеле буенча әйтеп китсәгез иде, менә ни сәбәпле шушындай карар кабул ителде аларны күмәргә дип, һәм бу алар күмелгән урын, ул аларны күмү безгә рухи яктан яки кешелек ягыннан ни сәбәпле шушындай фикергә килде? Әлбәттә, алар мәгълүм булганча 40 ел элек аларны казып чыгардылар, өйрәнделәр. Бу историческая несправедливость дигәнне юкка чыгарыр өчен, иншалла, ниһаять бу карар кабул ителде. Киләсе җомга көнендә, җомгадан соң, иншалла, бергәләшеп, сезнең белән бергә, аннан соң күп хәзрәтләр катнашында аларны кабат күмәргә карар кылынды. Менә бу бер яктан караганда бит инде зур вакыйга. Әлбәттә, әлбәттә. Бу гади кешеләр түгел, бу ханнарыбыз. Алар ни рәвешчә күмеләчәк, аларның күмү тәртибе ул кайда да булса тарихи китапларда сакланганмы, ничек күмелергә тиешлеге, нинди дә булса мәгълүмат бармы? Әлбәттә, китаплар бик күп, без аларны өйрәнергә тырыштык. Шариғат күзлегеннән караганда, әлбәттә, бер иң төп шарты алар җиргә күмелергә тиеш. Җиргә күмелергә тиеш. Анда матур мавзолей кебек, шундый бер урын эшләнгән, ул әзер, күптән әзер. Инде нык шул урынга без аларны күмәрбез. Бездә бит инде менә бу җомга вәгазьләрен татарчага күчерүгә күпмедер вакыт узды. Башта кемнәрдер дәгъвада белдерүчеләр булды бит инде, күпмедер дәрәҗәдә каршы килүчеләр дә булды. Сез нинди бер нәтиҗә ясый аласызмы хәзерге вакытта? Нинди Бу карар, бу минем шәхси карарым түгел иде. Мәгълүм булганча, без аны пленумда бу сорауны күтәрдек. Хәзрәтләребез, мухтасибларыбыз бер тавыштан аны кабул иттеләр. Безнең Казаныбызда 3 мәчеттә генә русча вагазлар алып барыла иде. 3 мәчеттә генә, 81 мәхәллә булса, 3 мәчеттә генә русча вагазлар алып барыла иде. Минем шундый зур проблема түгел. Мәсәлән, безнең мәчетебездә, Галиевский мәчетебездә бушлай татарча дәресләр алып барыла, теләгән кеше өйрәнә ала. Нинди дә булса нәтиҗәсе бармы хәзер ул бит инде Әз вакыт узды, аны бәлки 10 елдан соң нәтиҗә ясарга кирәк була. Моның белән кызыксынучылар бармы? Россиянең бүтән төбәкләрендә, бәлки безнең бит инде күбесе татар мәчетләре алар, Читадан алып Архангельскка кадәр безнең татар мәчетләре булган. Кемдә булса кызыксынды бу белән. Бәлки аларга авыррак, мәсәлән, Омскида алсак, башка төбәкләрдә, аларда бит татарлар әз йөри. Күбрәк Урта Азиядан килүчеләр бик күп, Дагыстаннан, чеченнар, алар да махсус русча сырыйлар. Аларга гына авыррак бу мәсьәләдә. Чечнядан да русча вообще юк, Чечняда. Дагыстандан да үзәк мәчетендә русча, чөнки анда 36 халык дип әйтәләр бит Дагыстанда. Кумыкский районнары бар, анда Кумыкча гына. Махачкалада да, мәсәлән, 12-нче линиядә Сепараторный дигән район бар Махачкалада. Анда Шамил дигән мәчетендә аварча гына, авар телендә генә алып баралар. Проблема юк. Кем телен нинди мәчеткә. Аннан соң безнең башка вакытларда дәресләр русча алып барыла, русча бар. Кемгә нинди кирәк булса, кытайча да алып бара алабыз. Укучылар булса, проблема юк. Җомга вагазьләргә генә кагыла бу карар. Мәчет ничек итеп булса да менә бу телне саклап кала аламы? Мәсәлән, без бит инде беләбез, мәсәлән, Риода Ислам институтында безнең татар теле укыталар. Икенче яктан карасак, Мөхәммәдиядә татарча укытыла. 1000 еллык мәдрәсәбездә татарча гына укытыла. Балташта мәдрәсә бар. Шунда татарча укытыла. Моңа каршы килүчеләр әйткән бит инде, мәсәлән, анда диндә тел булырга тиеш түгел. Дин ислам дине, ул телне саклауга катнашы юк дип әйтәләр. Сез ни диярсез? Дөрес, татарча булса, нишләп милләтләр юк, русча сөйләшик. Милләтләр юк дип әйтүчеләр бар. Ләкин милләтләр юк дип, әйдәгез русчага күчик. Урыслар да ул бер милләт.
Нишләп без русча сөйләшергә тиеш мәчетләребездә? Милләтләр булмаса, барыбер булырга тиеш. Татарча, русча милләтләр юк бит. Аннан соң җомга вагазы дигән җомга хутбасы хутба дип әйтәбез. Хутба ул гарәп телендә генә булырга тиеш. Җомганың шартларыннан, әлбәттә, без 2 рәкат намаз укыйбыз, аннан соң 2 өлештән тора торган хутбаны тыңлыйбыз. Хутба ул гарәп телендә булырга тиеш. Вагаз ул русча булса, татарча булса барыбер, ләкин без Татарстанда яшибез. Без монда телебезне сакламасак, бөтенчә булмый. Юк, дәлилләр бик күп. Мәсәлән, Хуҗурат сурасында Аллаһ Субханаһу ва Тааля «Инна җаалнакум шуъуба ва кабаиля литарафу». Без сезне халыклар, төркемнәр буларак, милләтләр буларак бар кылдык, яралтык. Нәрсәгә? Литарафу. Бер-берегезне таныр өчен. Таарафу, тааруф, теге магрифат дип сүз әйтәбез бит, тааруфу, чтобы познали друг друга. Димәк, һәр бер милләтнең гырыф-гадәтләре бар, бер-беребезне өйрәнәбез, өйрәнә алабыз. Гадәтләребез булганда, төрле телләребез булганда гына бер-беребезне өйрәнә алабыз. Мин бит сезне төрле милләтләр буларак бар кылдым ди Аллаһ Субханаһу. Бер милләт буларак бар кылмадым ди. Димәк, милләтне саклау, телебезне саклау Аллаһның әмере. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.